Сиз эфирде сиздин табриклөө хатларыңыздан түзүлгөн кутлоолар программасы. Боллу телевидениясына келип беришкен кутлоо хаты менен Тагзима Нагымулла кызы Зайырованы 75 жаштык юбилейи оңоюнан жакындары табрик эткендер. Хурматтуу юбиляр, рахим этип тыңлагыз. Биздин эң кадирли кишибиз, жараткан апабыз Гузейрова Тагзима Нагымулла кызы улуу юбилейин белгилеп өтө. Районда аны өмүрү бою бир урунда иштеген, кең көңүллү, өз кызматын жерине жеткирип башкаруучу, һәр вакыт ярдәмчил, кыйын чакларда тирек булырга салатлы, хөрмәткә лайык мәдәният хезмәткәре буларак беләләр дип язалар хат авторлары. Бүгенге көндә Тагзима Нагымулла кызы ике улының кадерләнисе һәм таянышы, оныкларының яраткан әбисе, туганнары өчен изгелек, сабырлык, туганлык үрнәге булып гомер итә. Без аны юбилей белән кайнар котлап, ихлас күңелдән ак бәхетләр, шиксез шатлыклар телибез. Алдагы тормышында балалар һәм оныклар куанышы белән сәламәтлектә яшәп, һәр көнен йылмайып, сөенеп каршы алырга язсын аңа. Дөнья мәшәкатьләрен җиңә килдең. Бирешмәдең кырыс җилләргә. Тырышлыгың, эшкә ихласлыгың сүрелмәсен гомер гомергә. Безнең өчен мәңге кадерлесин. Ходай кушсын, бергә яшәргә дигән матур тиләкләрен сезгә сиңелләрегез Сиринә һәм Флора җиткереп кала. Әлеге матур тиләкләргә башка барлык туганнарыгыз да кушыла диелгән иде. Хөрмәтле Тагзимә ханым, без дә якыннарыгызның изге тиләкләренә кушылабыз. Юбилейыгыз кутлы булсын. Киешимде, минем тормышымда сыясыма йөрәк сырларын, һәр як тирәк синең киңәшләрең, шын күңелдән әйткән сүзләрең. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә, озын гомер бирсен Ходай диеп кабатлыйм менә бүгендә. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә, озын гомер бирсен Ходай диеп кабатлыйм менә бүгендә. Фәрештәдәй изге җаның белән безнең хәлгә һәр чак керәсең. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә, озын гомер бирсен Ходай диеп кабатлыйм менә бүгендә. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә, озын гомер бирсен Ходай диеп кабатлыйм менә бүгендә. Саф күңелең, ылы йөрәгеңдә һәр вакытта синең изгелек, бер-береңә шатлык бүләк итеп яшик апам, яшик гер килеп. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә, озын гомер бирсен Ходай диеп кабатлыйм менә бүгендә. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә, озын гомер бирсен Ходай диеп кабатлыйм менә бүгендә. Озын гомер
Eğer bir sen Hıday diye Babaklıyım ben mine Durgen de Bahıt delim abam